Хәерле кич, дуслар! Исәнмесез, кадерле тамашачылар? Эфирда янәдән топ клип хит парады. Һәм без аның алып баручылары Лилияләр. Бөек Ватан сугышы тәмамлануына инде 76 ел узды. Түгел 76 ел элек фашистлар илебезнең чиген атлап кирде. Ата-бабаларыбызның батырлыгы аркасында без 76 ел дәвамында сугыш ачуларын татымыйбыз. Аяз күк астында яшибез. Бүгенге тапшыруда без тагын бер кат әлеге куркыныч вакыйгаларны искә төшереп узарбыз. Аларны онытырга безнең хакыбыз юк. Шулай итеп без башлыйбыз. Тапшыру башында без сезнең тавышларыгыз җитмәү сәбәпле кем хит парадтан төшеп кала икәнен игълан итәбез. Яраткан җырчыгыз хит парадта күбрәк катнашсын дип теләсәгез, 13-20 номерына смслар юлларга онытмагыз. Әлеге игътибарыгызны телеэкраннарга юнәлтегез. Соңгы урынны яулаган клип. Санын дугашкай, үзелеп сайрый, сагынума, сагышма җырында. Якты нурлар, моңнар булып калады, мәхәббәтнең эзләре җанарына. Жыр булып, ман булып, офыкларга очсын хисләрем, җылы яңгыр булып яусын җилегә. Сагышта юата, барыр юлларымны яктырта, йөрәктәге моңлы хәтирә. Хәзер хит парадның өр-яңа резидентын каршы алабыз. Һәм әлбәттә, тавышлар юлларга онытмыйбыз. Яшәүләрем тормыш сынавы, яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшә шакта, минем улым, синең улымда. Язмышларга борылышлар кертеп, Ходай бирә меңнән сынаулар, мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым, синең улымда. Кеше килә җиргә сыналырга, чиратлаша бәхет сагышы, канат куя һаман алга дәшә, ераклардан яшьлек тавышы. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшә
Сугыш. Күпме бу сүздә яшьләр, кан кыю һәм аерылышулар. Сугыш баладан әтине, әнидән баланы алып китә һәм сөйгән ярларны айыра. Гөлнара Габидуллинаның киләсе җыры әлеге моментта бик актуаль булыр. Тимә син, әй язмыш парларга. 1320 номеры, топ клип 223 коды. Табышу, кавышу, кешеләр сөюсез торалымы, тик язмыш вәгъдәле парларны айырам бер кемнән сорамый, тик язмыш вәгъдәле парларны ayıra bir kiminden sıramay. Aşraşu, tabıшу, kavıшу, яшьлекнең иң матур мизгеле. Тимәсин парларга, әй язмыш, теләсин аларга изгелек. Тимәсин парларга, әй язмыш, теләсин аларга изгелек. Сөюләр, янулар, көюләр, еракта яшьлектә калалар. Хәтерне яңартып галәмдә, бары тик йолдызлар яналар. Хәтерне яңартып галәмдә, бары тик йолдызлар яналар. Бары тик йолдызлар яналар. Очрашу, табышу, кавышу, сөюләр, янулар, көюләр. Лилия, ничек уйлыйсың? Җиңү көнен ел сайын үткәрәләр идеме? Әйедер инде, юк шул. Күпләр белмидер дә. Ә җиңү көнен 1965 елда гына бәйрәм итә башлаганнар. Бу ни белән бәйле икән? Сәбәбе ачы хатирәләрдә. Күпләр елдан-ел зур югалтуларны искә төшерергә әзер булмауда. Безгә, безнең балаларыбызга киләчәктә шат кояш нурларында назланып кына яшәргә язсын иде. Дөрес. Ә хәзер сезнең өчен наз җыры белән Искәндәр Газизов. İzleme sözlerinin asılın, İzleme gözlerinin maturun,
миңа тик күңел җылысын, моң булып йөрәккә ятырын. Бир миңа тик күңел җылысын, моң булып йөрәккә ятырын. Гомерләр мәңгелек җәй түгел, берәмләп яфраклар коелыр, кыраудан үсегән чакларда яфраклар яфракка сыйыныр, кыраудан үсегән чакларда яфраклар яфракка сыйыныр. Яшәрми яфраклар саргайгач, дөньяны яшәртә язгына, йөрәктә һәр вакыт яз булыр. Бир миңа аз гына, наз гына, һәр вакыт яз булыр. Бир миңа аз гына, наз гына. Һәр вакыт яз булыр. Бир миңа аз гына, наз гына. Йөрәктә һәр вакыт яз булыр. Бир миңа аз гына, наз гына. Йөрәктә һәр вакыт яз булыр. Бир миңа аз гына, наз гына. Бир миңа аз гына, наз гына. Күпме безнең данлыклы шагыйрьләребез Бөек Ватан сугышында катнашкан. Абдулла Алиш, Әмирхан Еники, Фатих Карим, Сибгат Хаким, Муса Жәлил һәм башкалар. Аларның тормышына сугыш еллары зур тәэсир ясап, иҗат җимешләрендә дә чагылыш алганнар. Ә безнең киләсе резидентыбызның иҗатында алан чагылыш тапкан. Сүз Резида Госманова турында. Тешләренә керә алан.
yaş kızıl balam Şık jemeldi üzünü de Mehabbetine sağış ettin Tır almadın sözünü de Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda meni gidersin deyip Alıdan ameli haman Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda meni gidersin deyip Alıdan ameli haman Alam Türkiye kızıl balam Yazların şeşek ota Şulak şeşkelerge qarab Küngelim sina qayıda Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda meni gidersin deyip Alıdan ameli haman Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda meni gidersin deyip Alıdan ameli haman Yaktı olan kızıl balan Hatireler uşağı Utan olup suğa salar Mehabbetinin kuşağı Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Alıdan ameli haman Марат Яруллинның клибында без башкаручыны ракета һәм очкычлар төзүчесе ролендә күрәбез. Сугыш елларында да яшь төзүчеләр көне-төне заводларда көч куйганнар. Һәм 5 ел дәвамында фронтка 18 меңгә якын самолетлар җитештергәннәр. Очкыш төзүнең катлаулы процессын сез безнең киләсе клипта карый аласыз. Maturu karaşların unutulmaz kara
урыны юғаныда. Минем үшін бары минем үшін, сен туғансың яқты дүнияға. Сені яратып мені туя алмайм, көз алдымда hər шақ ізлерің. Сенің күләш матуры қарашларың, ұнытылмас қара көздерің. Сені яратып мені туя алмайм, көз алдымда hər шақ ізлерің. Сенің күләш матуры қарашларың, ұнытылмас қара көздерің. Менің мәхәббәтім күші ялқын, сөю хисі тулы жүрекке. Исіміңді қабат әйтем, ол бит менің ярсу жүректе. Сені яратып мені туя алмайм, көз алдымда hər шақ ізлерің. Сенің күләш матуры қарашларың, ұнытылмас қара көздерің. Сені яратып мені туя алмайм, көз алдымда hər шақ ізлерің. Сенің күләш матуры қарашларың, ұнытылмас қара көздерің. Сугыш елларында Мәскәүдә яшәүчеләрнең төп максаты Кызыл мәйданны саклап калуда булган. Моның өчен кешеләр шәһәрнең үзәгендәге барлык түбәләрне, стеналарны икенче төскә буяганнар. Һәм шулай итеп шәһәрне бомбалардан саклап калганнар. Безнең киләсе резидентыбыз, мәсәлән, мәхәббәтне саклап калу турында җырлый. Озын-озак еллар безне бары тик мәхәббәтне саклап калу проблемасы борчысын дигән теләктә калабыз. Күңел үшін генә булсын әйдә, алда мине юри сөям диген. Жаннарымда давыл басылсын да, Кояш нуры күмсен күңел күге. Алда мине әйдә, алда мине, алда мине киләсе ясә. Алда мине килә, алданасы. Син кабызган утта киясен. Әйдә бетсен янсын дөрләп йөрәк. Мәхәббәтсез аңа нәрсә кирәк? Сөюләрдә адашасым килә, бер янасым килә, тик шул телә. Алда мине әйдә, алда мине, алда мине киләсе ясә. Алда мине килә, алданасы. Син кабызган утта көясең.
Сен қобызған ұтта күйәсің. Ә сіз білесізме, біздің башқалабызны суғыш елларында Қызыл армияның госпиталь базасы деп ерткенлер. Казан госпиталендә 33 меңгә якын кешегә ярдәм күрсәткәннәр һәм 13 меңнән артык солдатка катлаулы операциялар ясаганнар. Біздің киләсе резидентыбыз Илмира Галимова үз җырын нәкъ безнең данлы Казаныбызга багышлый. Бергәләп тыңлыйбыз. Балқыттың сен бардың яған, милләтімнің данан исемін. Ғазиз жерім, минем башқалам, айырылып тұра башқалардан, айырыла башқа қалалардан. Ойлы да сен, нұрлы да сен, мұңлы да сен, ей Қазан. Мұңлы да сен, ей Қазан. Үміт бағлап яши халқым, шау шәшәкте келе yazların. Gül bakşağa gömülgensin, ojmahı sinden yanın. Jir şarına don yangırıy, sila milli Kazanın. Сендегіне күнде шулай асыланып ата таңларым, тирә-якка яңгырата мың азанын Казаным. Мең елдан да артык тарихым, җиһаннарда яңгыр исемен, туып үскән ғазиз җирем, моңлы назалы бишегем. Күп милләтне саяндырган, данлы Казан бәлләр бишегем. Горурланып яши халкым, туып үскән ғазиз җирем. Күп милләтне саяндырган, данлы Казан бәлләр бишегем. Данлы Казан бәлләр бишегем. Баксан, Европада яшәүче кешеләр Бөек Ватан сугышында хатын-кызлар катнашуын белми икән. Әлеге факт алар өчен котышкыч хәл. Шулай, җиңү өчен хатын-кызлар гына түгел, әби-бабалар да, хәтта балалар да булдырганча үз көчләрен куйганнар. Тыныч күк йөзе алардан калган мирас. Нәкъ мирас җыры белән сезнең экраннарда Гөлназ Батталова. Әгәр салкын сулар акса, сүндереп
aşıqni basarma belki esse yoqanlardan jeli parday ko'kka asharma sanalarga to'la dunyo o'z maqsadingga sen to'g'ri qol olda yo'l og'ir bo'lsa da boshqa narsalarga oshiqma ikkilangan chaqda borib bora yonatanglar orda borir izlarni yondirda meros bo'lib qolgan ota boboday balam borisi yo'ldan biz otlaymiz olg'a Yazgı saf jir bular dawa Jil bilen mehabet daralar Su yoqqan tufraq ham hava Har vaqt yandasha bular Mo'jizaga to'la dunyo Umidimni ura xiyolga Olda yo'l og'ir bo'lsa da boshqa narsalarga oshiqma ikkilangan chaqda burilib qora yonatanglar orda borir izlarni yondirda meros bo'lib qolgan ota boboday balam borisi yo'ldan biz otlaymiz olg'a toppa ikkilangan chaqda burilib qora yonatanglar orda borir izlarni yondirda meros bo'lib qolgan ota boboday balam borisi yo'ldan biz otlaymiz olg'a Mo'jizaga to'la dunyo umidimni ura xiyolga olda yo'l og'ir bo'lsa da boshqa narsalarga oshiqma ikkilangan chaqda borib bora yonatanglar orda borir izlarni yondirda meros bo'lib qolgan ota boboday balam borisi yo'ldan biz otlaymiz olg'a Дөрестән дә, Бөек Ватан сугышы турында саннар белән сөйләсәм, кылтышарлык. Әйе, уйлап кына карагыз. Әлеге сугышта 43 миллионнан артык кеше вафат булган. 43 миллион. Ә бүгенге көнне Казанда 1 миллионнан артык кеше тора. Ә бу бит 43 миллион. Илебезне саклап калган батырларның исемен без онытырга тиеш түгелбез ди Ясмин. Һәм без аны белән килешәбез. Каршы алыгыз, дуслар. Экранда Ярат менеджеры белән Ясмин. Бәхет, ұзақ күттім сені Әзіләдім бар жерден көклерден Бейік ұзақ вақытлар ізілеп таптым Юғалтмамын сені мен бүттен Ярат мені ұзақ Ауырлықлар мен
кызыгы, Адольф Гитлер Иосиф Сталинны түгел, танылган диктор Юрий Левитанны үзенең дошманы дип санаган. Левитанның тавышы, сүзләре, Совет халкында һәм солдатларда көч-куәт, патриотизм ята белү сәбәпле Гитлер аның башы өчен зур бәя игълан иткән. Шул сәбәпле Совет хакимияте Левитанны актив рәвештә саклаганнар. Безнең киләсе резидентыбыз сездә нинди хисләр уятыр икән? Хәзер белербез. Мин бәхетле синең янда, бәхет бит ул тик бергә, шатлык куанышлар белән яшик җаным гомергә, яшик җаным гомергә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Синең якты карашыңда күңелемне күтәрә, бергә җиңел, бергә рәхәт сынауларны үтәргә, сынауларны үтәргә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Миңа бит ул син кирәк, сиңа бит ул мин кирәк. Яшик гөрләп бер-береңә һәр вакыт булып терәк, һәр вакыт булып терәк. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Җиңү турында тагын бер факт. Берлинны яулаган өчен 1 миллионнан артык солдат медальләр белән бүләкләнгән. Ә хәзер сезнең экраннарда Динара Рәхимова.
Abada datmaz Күңелләр нәйәмле Матурлык һәм ярату Яратып яшикне Яшик безне яратып Елмаек без һәр көнне Елмаек без һәр көнне Елмаюлы якты йөзләр булсын ире Һәр көндә Яшь бер генә Чиратта безгә бирде Булык безгән бәхетле Безнең кулда бәхет Яшик без рәхәтләнә Юлларыбыз уңар Яшьлектән матур узар Сөенеп яшикле Яшик без сөенеше Елмаек без һәр көнне Елмаек без һәр көнне Елмаюлы якты йөзләр булсын ире Һәр көндә Яшь гомер бер генә Яшь гомер бер генә Чиратта безгә бирде Күңелле яшәкне Тормышын яратып Шулай итеп, тапшыруыбыз ахырына да җитте. Бүгенге тапшыруда без сезгә сугыш турында кызыклы фактлар җиткерергә тырыштык. Кызыклы да, куркыныч та, сугыш ачларын татырга язмасын. Тыныч күк йөзе теләп, без Лилияләр сезнең белән саулашабыз. Резидентларыбыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.